Узған елда республика фермерлары 11 миллиард сумлық продукция жетіштірді. Ит, сүт, сырға ауыл жерінде де, шетте де ихтияж зор. Республика президентінің ауылға ярдәм ету бойынша программаларынан башқа крестьян фермер хожалықлары мұндай оңышларға еріше алмас еді. Ширмешан районынан Якимовлар ғайлесі де өз бизнесларын оңышлы ештірған. Якимовлар гаиләсендә барлык эшләрне дә бүлмичә бергәләп эшлиләр. Буыннан буынга күчкән традиция. Кичкенә хуҗалыкта сыерлар, дуңгызлар, атлар асраудан башлаганнар. Аларга тәрбиягә алган балалар да ярдәм иткән. Технику понемножку приобрели. Техника сатып алдык. Техника бар, җирне эшкәртү өчен. Нигездә анда улым эшли. Терлекләрне бөтен гаиләбез белән карыйбыз. Юлия Якимова зоотехник белгечлеген үзләштергән, ире агроном. Уллары үсеп җиткәч, ул да булыша башлаган. Яланган ике оператор сыерларны сава. Другим работать не умею. Башкача эшли алмыйм. Туганнан бирле эшләргә күнеккән. Күңел биреп эшләсәң, уңышларда була. Иң мөһиме эшне яратырга кирәк. Якимовларның 117 гектар җире, 100 баштан артык мөгәззә эретерлекләре бар. Шуларның 35-е савым сыерлары. Кредитлар түләнгән, яңа эш башлаучы фермер республика программасы ярдәмендә заманча ферма төзегәннәр. Всегда выгодно было, наверное, она и будет выгодно. Сөтчелек һәр вакыт отышлы булды. Сөткә бәя дә бераз артты. Без әле сөткә субсидия да бирелер дип көтәбез. Гаилә башлыгы Степан оста умартачыда. Үз умарталыгы бар. Анда да эшен җайлап җибәргән. Мы заранее предупреждаем. Җирләрне гербицидлар белән эшкәрткәндә алдан кисәтеп куябыз. Барлык кагыйдәләр дә төгәл үтәлә. Бернинди каршылык та юк. Якимовлар гаиләсендә балаларын да яшьтән эш сөяргә, һөнәр эшкәрлекләренә өйрәтәләр. Традицияләр буыннан буынга күчәргә тиеш дип саныйлар. Фанис Мөхәммәтов, Дмитрий Евторов, Владимир Юрков, Илдар Сайфуллин, Татарстан яңалыклары, Ширмешән районы.